ничек? Яхшы, зарланганыбыз юк. Үзегез ихай. Әле рәшәп, куеп яңа домыңны бирәле. Мә? Нишләп утырасыз? Не утырамыз? Олможа утырабыз. Утырмаска кирәк. Шура кирәк. Җырларга бирергә кирәк. Җырларга. Кырдым алма бакчасына, алма җиргә коелган. Җырламыйча түзә алмый җәен дуслар җыелган. Җырламыйча түзә алмый җәен дуслар җыелган. Эй, алма агачлары, сайрый сандук ачлары. Сайрый, сагындыра башлады. Җырлый гали, адам ашык көенә. Шул көйгә җырлаган чакта күңелләрем сөенә. Шул көйгә җырлаган чакта